Кайнар нурлы сәламнәремне юллыйм сезгә Туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруының тамашачылары. Тапшыруның авторы һәм алып баручысы Роза Хәйруллина бүген Казан шәһәренә зур теләк белән эшләргә килеп җиттек без дуслар. Әйе, көчле энергетикалы, бик популяр җырчыбыз Азат Фазыевның бүген сольный концерты. Һәм инде тәмләп кенә җайлап кына репортажны сезгә тәкъдим итәбез. Шуңа күрә әйдәгез якынрак килегез телеэкраннар янәшәсенә. Һәрвакыттагыча кызу да, матур да, халыкчан да, тәмле дә булачак. Тамашачылар, Азат Фазыев концертына репортажны дәвам итәбез. Аның кунаклары арасында затлы күренекле шәхесләребез. Үзегез күргәнсездер, аңлагансыздыр, танығансыздыр. Әйе, үземнең дә шәхсән бик яраткан, хөрмәт иткән җырчым Айгөл Бариеваны очраттык. Хәерле кичләр сезгә. Рәхмәт, хәерле кичләр барыгызга да. Без инде әлбәттә бүген бер сорауны бирәбез барлык кунакларга. Азат турында нинди фикердәсез? Кайсы яклары сезне аеруча аның кеше буларак сыйфатлары сокландыра икән? Җырчы буларак, кеше буларак. Ну, әйтергә кирәк, Азат белән без инде хәзер 20 елдан артык танышлар. Азат нәкъ менә минем төркемдә башлады үзенең иҗат юлын. Ул әле ул вакытта звуковик оператор булып эшләде. Һәм инде шушында минем концертларымда мин аны сольный җырларга өндәдем. Чөнки мин аның матур тавышын ишеттем. Һәм безнең инде сәхнә артында ул миңа һәрвакыт әнкәй дип дәшә. Шуның өчен миңа Азат бик тә якын. Һәм җырчы буларак кына түгел, коллега буларак кына түгел, кеше буларак бик якын. Һәм менә нәкъ шушы сыйфатлары өчен мин аны нык хөрмәт итәм. Ул бик кешелекле, бик җаваплы, бик җитди карый. Һәрбер башлаган эшне ул җиренә җиткезеп эшли торган кеше. Тырыш, максатчан. Һәм менә шушы бөтен аның сыйфатлары мин уны менә шушы көнгә китергәндер дә. Бу бары тик аның тырышлыгы. Һәм мин хәтерлим әле шундый көн. Ул аны һәрвакыт үзе дә әйтә. Иң беренче сольный концертны оештырганда мин үтәргеш булдым. Чөнки мин аңа әйттем: Азат, син уже җырчы буларак оешкансың, сиңа сольный концерт куярга вакыт җитте дип. Әле ул вакытта мин филармониядә эшлидем, Татар дәүләт филармониясендә, һәм ул кабинетыма кереп: "Ничек ул дисең, булып чыгармы?" Мәйтәм: "Булып чыгар 100%, Аллага тапшырып, син эшләргә тиешсең" дип, менә шулай итеп беренче адымнарны ул аны үзе дә әйтә инде, искә төшереп һәрвакыт. Ана Азат ул шундый, беләсезме, ул кешелекле. Ул бер кайчан да борынын күтәреп, шулай һәм яхшыны хәтерли торган кеше. Меня зовут Абыйның племянницасы. Мен бұл концертқа келдім. Абыйымны поддержать, шундай әйтем инде. Иҗаты миңа бик ошый. Яңа җырлары да, хәзер беренче тапкыр ишеткәннәр. Яңа клиплары да, барысы да матур. Высокий убрать надо. Да. Текст. Менә ул үзе дуслар. Әйе, Азат Фазыев, хәерле кичләр, Азат. Хәерле кичләр барчагызга да. Хәлләрең яхшымы? Яхшы. Мин бер концерт биреп алган күп булдым. Репетициялар эшләбәйме? Кызып, пешеп, әйе, чынлап та без инде беләбез, син һәрбер җырыңа шул хәтлек биреләсең, бөтен күзәнәгең, бөтен тәнең, бөтен булган теге кан тамырларың белән дип әйтсәк дә һич тә ялгыш булмас. Бүген бит синең беренче тормышыңдагы сольный концертың, Азат, ялгышмаса, Казан шәһәрендә. Минем элек булды, хәзер әйтәм. Иленишкән елларда, 16 ел элек сольный концерт булды, ләкин ул оркестровый иде. Ул ретро җырлардан торган концерт. Бу инде минем өчен хәзерге вакытта, хәзерге эстрада 16 ел барыбер дөньялар үзгәрде, күбәйбер үзгәрде. Минем өчен яңа теге үземне сынап карау, үземә вызов дип әйтәсем килә, русча дип әйткәндә, сольный җырлардан торган, үзем теләгән концерт оештырырга булдым. Мин теләгән, каушыйм, яшермим,
Мен ауылда шығыш жасасам да, районда шығыш жасасам да қаушым, чөнки бу жауаплылық өзіңіз тінде, чөнки минем жаным бар. Жаны булмагына кеше каушамыйдыр дип уйлыйм. Мен шуны әйтәм. Нәкъ шушы сүзләрне әйтә иде безгә мәрхүм Хәмдүнә Патимиргалиева да. Җаны бар кеше ул каушый да дулкынлана да дип. Без аңлыйбыз, без сиңа бары тик уңышлар телибез. Ышаныч белән уңышлы итеп һәрбер җырыңны башкарып чыгарырга насыйп булсын. Азат, biz seni yaratабыз. Hürmetli dostlar, sanavlı minutlar gına kalıp kile Azat Fazıyev'nin Onyx konsertlar zalında özünün solne konserti başlanуга. Azat indi dulkınana, ol indi barlık dileklerin, barlık dağaların okup әле әзерленер. Шуңа күрә достlar, biz de indi ona уңышлар телибез. Һәр бер җырын үзе теләгәннән дә яхшырак, сыйфатлырак итеп, көчле итеп, матур итеп башкарсын, тамашачылар ләззәтләнеп, бүген рухи азык тупласыннар дигән иң изге теләктә калабыз. Ә сезнең инде кәефләрегез достларым күтәрелгәннән күтәрелә барсын. Чөнки сер итеп кенә тапшыру һәр вакыт шундый теләкләр белән сезнең өчен һәрбер репортажын чын күңелдән эшли. Раз, два, три. Раз, ха. Azat Fazlıyev, Fasad, Onyx konsertlar zалы. Һәм инде аның шундый көтү булган кешедән кеше концерты изге сәгатьтә хәерле ниятә башлап китте дусларым. Әйе, Азатка инде без уңышларны теләүне һаман да дәвам итәбез. Монда инде башы булуына карамастан шундый энергетика, кайнар тантана итә дуслар. Биисе килә, үзенең сөйлисе килә сезгә бик күңелле бер сүз әйткәндә. Biz нык дуслар дип әйтер идем. Һәм дуслыгыбыз киләчәктә дә шулай нык булсын. Мин аңа бары тик уңышлар телим. Шуннан да ул лайык. Чөнки бернинди ярдәмсез, бернинди спонсорларсыз ул үзе нык адымнары белән әкренләп үзе ясый торган шәхес. Вызов дидең әйме, менә безнең тамашачыларга атып китсәк, бу бит үзеңә шундый зур максат куеп, шуңа ирешергә дигән сүзне дә аңлата дигән сүз бит инде вызов. Хыял да бар минем, электән әйткән хыял. Минем әтияне исән вакытта ук әйтеп кенә Алла бирсә, әйтәм, Казанда концерт куям. Бернинди мәҗбүри саттырмыйча билетларны тамашачы үзе теләп ала торган итеп, үземчә теләгән менә шундый җырлар җыяшап, менә шундый җырлар эшләячәк, мине тамашачылар ярата торган итеп, шундый клиплар төшереп, үземә сүз биргән идем. Ләкин һәр нәрсә үз вакыты диләр. Вакыты килеп җитте бугай. Шуңа күрә бүгенге залда бер мәҗбүри китенә тамашачы юк, үзләре теләге белән тулы залым. Мин ощущение менән иштә дулкынлану. Әйтеп инде хыял. Шул хыял бүген тормышка ашачак. Рәсим абыйлар белән эшләгәндә, Низамовлар белән мин әйтәм. Мин оператор булып эшләдем, звук оператор. Айгөл Бариева, Рәсим Низамов, Лилия Муллагалиева, Фәрдә Алсуда. Шул вакытта утырам мин залдан. Мин әйтәм, буларга кул чабалар бит, тамашачыларны ярата бит дип утырам. И беләсезме, шул вакытта Рәсим абыйга да әйттем әле мин. Рәсим абый әйтәм, рәхәт тирәйме? Әйтәм, мин бит оператор, минем орттан теге энергия килә кул чапкан. Әйтәм, рәхәт тирәйме? Рәхәт. Әйтәм, миңа булмасын мондай бер. Әнем борчылма, бар әйберне үз вакыты дигәне. Шуңа күрә Ул сәгатьләр килеп җитә. Кендер дип уйлыйм инде.
залда инде гүрләп, шаулап, шундый матур итеп, кеше итеп башланып китте. Азат Фазыевның концерты. Алсу тыныч кына, матур гына бизәнеп утыра дип уйлыйсызмы, дуслар? Белмим. Үзе тыныч кына күренсә дә, ул ишендә аның миңа калса шулай ук бик дулкын аның хисаратына танайтайм. Алсу, беренчедән хәерле кичләр сезгә. Хәерле кичләр, Роза. Монда эштә утлар уйный. Мин тыныч күренсәм дә бик күп теге мәсьәләләр, вак моментлар бар бит. Шуларны уйлап утырам әле. Гомумән сезнең гаиләдә кайсыгыз тынычрак? Без икебез дә ут. Төрле вакытлар була инде. Мин үзем тынычрак дип саныйм үзем. Мин үзем ишектән күзәтеп шулай әйтер идем дә, Алсу тынычрак күпкә, Азат кызурак дип. Әмма дә ләкин сезнең интервьюларыгызда ишеткәнем бар, без икебез дә ут, без икебез дә лидер булырга яратабыз дип. Димәк, сездә дә ул сыйфатлар бар, Алсу. Юк, Лидер булырга ярата. ярату түгел, ул шулай тумыштан килгән. Без инде кичкенә вакыттан ук мәктәптә укыганда ук шундый терниндер ведущий эшләр эшлидек. Университетта да шул ук хәлләр булды инде, теге инде җаваплы эшләр эшлисең, ул шуңа күрә инде лидер сыйфатлар булмасаң, син бу дөньяда бернәрсәгә ирешә алмыйсың. Ирешеп булмыйдыр дип уйлыйм. Димәк, бу сыйфатлар һәркемдә булырга тиеш тормышта, уңышларга ирешер өчен дип әйтәсегез килә инде. Әйе. Азат үзгәрәме, Азат еллар узган сайын? Менә ул әле безнең белән уртаклашып киттәйм, 16 ел элек ул үзенең концертын уздырган. Сез гомумән хәзер бер-берегезне белгәнгә ничә ел? Без бер-беребезне белгәнгә 2005 елдан бирле инде 20 ел буладыр. 20 ел, әйе. Әйе, беренче концерты аның 24 яшендәме үзе түгелрәк әйткәндер инде. Үткәргән идек без аның беренче концерттан шундый дулкынлану белән. Аннан инде соңгы елларда без аны белән Гөлбергә шулай башкардык. Бу ел инде теге аерым сольный җырлары күп җыелгач, үзендә эшләп карыйм әле диде. Барыбер мин монда дуэт буларак чыгыш ясыйм. Ә кеше буларак менә сыйфатларына әгәр дә басым ясасак, үзгәрәме, Азат? Әлбәттә инде кеше тәҗрибә туплый, елдан ел үзгәрә. Ныгый дип әйтимез, ныгый, әле теге бик неуверенный булса, хәзер инде ул нык уверенный, үзенең көченә ашый. Сәхнә артындагы кайнар тормышта дәвам итә, дуслар. Әле мин үзем дә шәхсән күптәннән бик танышасым килгән иде. Азат һәм Алсу Фазыевларның балалары белән, чөнки алар берсеннән-берсе матурлар, берсеннән-берсе талантлылар, субханалла, машалла. Менә инде аларның иң олы уллары, үзе шундый талантлы, үзе шундый галант, интеллигентный безнең Аяз. Хәерле кичләр сиңа, Аяз. Исәнмесез? Ничек хәлләрегез? Яхшы. Аяз инде бер үзе генә түгел, дуслар, әйе, сез экранда дөрес күрәсез аның инде янәшәсендә, аның белән бергә парлы биюдә бии торган дусты, дөресрәге төгәлрәк әйтсәк, партнершасы Җәмилә. Җәмилә, сезгә дә хәерле кичләр. Исәнмесез? Аяз, гомумән син менә бүген бит инде чыгыш ясарга шулай ук ният итеп торасың, Әймәтеңнең концертында. Ничә бию була бүген сезнең тарафтан? Бер бию генә. Бер бию генә сезгә. Сезгә бер генә биюгә түлибез дип әйттеләрме ни? Түләмиле. Бушка. Ярый, Аяз, монысы әлбәттә матур шаярулар. Аяз, син ничә яшьтән бирле шөгыльләнәсең биюләр белән? Мин 3 яшьтән бию белән шөгыльләнәм. Димәк, ничә ел хәзер инде булды бию белән шөгыльләнгәнеңә? Минем анда әле ял булган инде. Бер атна дигән, бер ел. 8 ел инде санам. 8 ай 10 ел. 10 ел, Аяз, син хәзер инде профессионал дип әйтергә кирәк инде, әйме? Рәвештә бию белән шөгыльләнәсең. Аяз, менә әйтә, дөресен әйтә, туеп китеп арган чакларың буламы? Юк. Чынлап та юк. Гөл теләп, гөл менә шулай дәртләнеп биергә барасың, биесең һәм әйтергә кирәк, бик зур уңышларга да ирештең бит син, Аяз, әйме? Менә әле соңгы айларда алган ирешкән уңышларың белән уртаклашып китсәң, кайлардан инде җиңүләр яуладыгыз сез? Без Приволжский федеральный округта 7-нче урыннар алдык. Әзрәк кенә калмады кемес эшләргә. Машалла. Аяз, син алайда киләчәгеңне шушы бию өлкәсендә күз алдына китерәсеңме? Әйе. Әллә инде бу синең теге шөгылең генәме яраткан хобби дип әйтергә кирәк? Башта хобби булган инде, хәзер тагын да кадәр яратып тренер буласы килә инде. Менә бит, Аяз. Әле бит алайда синең биюдән башка мәсьәләләрең, укуың, өйдә тагын син ул бала буларак бит инде күп нәрсәгә җаваплыдыр, шулай бит, Аяз. Өйдә менә нәрсәләр эшләргә син булышасың әтиәниеңә? Пропылесос итергә инде кушалар, посуду юырга, өстәлләрне җыештырырга,
Зифаны карашыргадыр инде. Аны карашырга инде ул. Аны кушмыйча да иттерә кирәк инде. Кушмыйча да карарга кирәк инде, әйме? Гомумән Ая, син шундый баламы? Менә син чынлап та нәрсәдер кушканны көтеп алып кына эшлисең, әллә үзең белеп эшлисең күп эшне хәзер өйдә? Күбрәк үзем белеп эшлим инде, кайсы вакытта әтәйне әйтәләр инде. Eylemiz ben tuğan kırıklayız. Sen sağ ol. Bağlarına türgeler üstelik yaratamız. Бүген концертта гомумән нинди хисләр кичерәсез? Ой, бик әйбәт. Күңелле утырабыз. Җырлата да, җылата да. Бик матур. Безгә бик ошый. Жизине кеше буларак мин анда 7 ел тордым. Алар белән бергә инде. Бик әйбәт кеше, үз энесе шикелле кабул итте мине. Рәхмәт аңа. Шул. Ә сезнең гаиләгездә бармы аның репертуарыннан иң яратып тыңлаган җыры? Яраткана җыры. Азат Фазлыевның концерты ничек инде Алсу Фазлыевсыз узсын ди. Әйе, аларның да җырларын шулай ук тамашачы бик сагынган, бик көткән һәм әлегесе мизгелләрдә алар үзләренең парлы, матур хит җырларын бүләк итәләр, дуслар. Alsın Fazlıyla. Чәчәк гөлләмәләре белән безнең инде туш тамгалары белән Алсу сәхнәләрдән әле яңа гына төште. Алсу, без инде хәзер нәрсәдән башларга да белмибез. Беренчедән 23 февраль көнне Алсуның туган көне булды. Без Туган тел телеканалы Сәр итеп кенә тапшырып, бу синең тәүге матур туган көнең белән. Тормышыңдагы тагын бер матур ел башлану белән тәбрик итәбез, Алсу. Һәм менә шушы бүләкләнүегез әйме Татарстан Республикасының мәдәниятеннән шундый матур зур бүләкләү булды. Үземә дә бик куанычлы булды күзәтеп тору. Үзегез дә көтмәгәнсездер бундый зурлауларны, шулай бит? Әлбәттә, ничектер сәхнәдә үзендә күрдем, югалып калдык, нәрсә әйтергә белмибез, Азат белән бер-беребезгә карашып тик торабыз. Мондый мизгелләр, бәлки ул мизгел генә булгандыр, без менә бик озак сүзсез тордык. Сез моңа лайык Алсу. Һәм инде минем әйтәсем килә, менә шулай янып, гөрләп, дәртләнеп иҗат иткәндә биреп өлгерергә кирәк шушы бүләкләүле, шушы туш тамгаларны, төрле хатларны, дипломнарны, исемнәрне, әйме теге артист тагы да дәртләнеп китсен өчен. Улыгайгач түгел дип әйтәсем килә минем. Яшьләрне шулай күреп бәяләгәннәре өчен республикабызга зур рәхмәт. Без инде шунлап торып бик күп җирләрдә, төбәкләрдә чыгыш ясадык. Татарстан, Башкортстан һәм тагын инде без Себерләрдә бик күп булдык. Без быел үтеп киткән елда әле хәтта Анталиядә татарлар арасында сабан туйларга кадәр барып чыгыш ясадык. Бик күп җирләрдә булганыбыз бар. Шуңа күрә инде безне бәяләгәннәр өчен зур рәхмәт. Беренчедән без сине шундый туш тамгаң белән, шундый бүләкләнүең белән тәбрик итәбез, Азат. Шунда көтмәгән булгансыңдыр, әйме? Көтелгән бит түгел инде, берәмдә көтеп булмый. Сольный концерттан бу бит инде сиңа бик теге көндә син моның белән очрашмыйсың, әйме Алсусыз кыенрак түгелме? Гөл үзең башкара, гөл тере тавышка күп җырлар. Юк инде, каушау бар. Әлбәттә каушау булды. Чыкканда да каушау булды, әйткәнемчә, җаным бар дигән кеше кебек. Сез бит инде күпчелек дуэт җырлап. Электән дә соңгы концертларда сольный җырларда күбрәк була иде. Без Алсуда сольный эшлим, мин дә сольный эшлим. Шуңа күрә аның әллә нәрсәсе юк. Алдан бу әйбергә белеп эшләнгән әйбер. Шуңа күрә белмичә менә юк менә Алсу концерт дуэтны булып, аннан соң Алсу булмаса аңларым. Бу җирдә инде программа барлыгы әйбер эшләнгән шуның өчен. Настрой белән дип әйтергә кирәк инде. Әйе. Азат, гомумән синең күңелеңне тормышта хисәндерә торган вакыйгалар еш буламы? Гомумән син хисле кешеме? Менә күз яшьләренә, шатлыкка. Мин хисле кеше. Мин якын кабул итәм. Һәрбер әйберне, һәрбер югалтуны. Сүзне дә кабул итәрем мөмкин. Мөмкин мен хәзерне бераз
теге гомер барган сайын, яшь барган сайын ныклана башладым. Барай бергә игътибар итмәскә тырышам, ләкин мин ничек дип әйтим, ничек күңеллерәк. Ул иҗади кеше күңеле таш булса, бәгыре таш булса, ул иҗат итмәс иде булыйм. Шуңа күрә мин әйтәм бит, бүген җырлаганда да Кремның премьерасы булганда мин күңелләрем тулды, үзем җыладым. Мин алай булыр дип уйлыйм, мин тырыштым җыламаска, ләкин мин кеше. Минем хата ошачылды, һәм мин Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда Алсу Фазлыеваның әнисе Фәүзия ханым һәм аның кодагыйсы Клара ханым. Әйе, димәк инде Алсуның энесенең, тормыш иптәшенең әнисе була сине Клара ханым, шулай бит? Фәүзия ханым, Алсу Фазлыеваның әнисе, кабаттан искә төшерәм. Сезнең кызыгызга сездән нинди сыйфатлар бирелгән икән? Әйдәгез әле башташларны ачыклап китик әле. Минем кызым бик акыллы, аның бик әйбәт сыйфатлары. Санап китсәң, санап бетерә торган түгел. Ул бик юмарт, бик кешелекле ул, кунакчыл ул, бик мәрхәмәтле ул. Ничек уйлыйсыз, менә сезнең шундый да уңган булган кызыгыз үзенә тиң ярын таптымы? Азат аңа. Әйе, тапты. Азатыбыз да бик акыллы. Әби дип үлә язып тора инде ул минем өчен. Балаларын бик ярата. Азатның җырларына килгәндә, иҗатына килгәндә, сез Фәүзия ханым, аның җырларын гомумән тыңлыйсызмы? Әйе, тыңлыйм. Бөтен җырында тыңлыйм, мин өйдә җибәрәм дә. Бөтен җырдан да яктан белмәсәм дә, Барсы да күңелегезгә якын. күңелемә якын. Азатка бүген нинди теләкләр җиткерәсегез килә? Гомумән Фазлыевлар гаиләсенә, чөнки Азатның әйе бүген шәхсән концерты, әмма дә ләкин аларның уртак бәйрәмнәре бу. Уртак эш җимешләре дип әйтсәм дә һич ялгыш булмас. Азат үзе күбесенчә җырласа да бары, мин уйлыйм, монда Алсуң да кеше хатын-кыз буларак, аның тормыш иптәше буларак бик күптер дип. Әлбәттә. Бик зур көч куелган бу концерт өчен. Бик матур, иешкан, шундый күңелле концертта утырабыз, Аллага шөкер. Алар гомумән бик туганчылар, бик мәрхәмәтле, шундый Азат үзе дә ул туган өчен бөтенесен эшләргә әзер. Молодцы. Бик хөрмәт итәбез, бик яратабыз. Алар гаиләсен исән-сау булсыннар, тигез матур яшәсеннәр. Балаларын тигезлектә үстереп, аларның балалар игелегендә, кадер хөрмәттә яшәсеннәр. Миннән теләк шул. Җырларында бик яратам Азатның, вообще даже безнең минем аныкларым да Азат абый дип аның җырын куйсаң, тыпырдатып бийләр, җырлыйлар шуның җырына. Бик күңелле яшибез, бик дус тату яшибез. Аллага шөкер, кодагыем белән дә бик дус тату яшибез. Рәхмәт. Менә шундый бер дигән малай үстереп биргән минем кызыма. Бик зур рәхмәт аңа, бик шулай ук мәрхәмәтле бер дигән гаилә, Аллага шөкер. Исән сау булыйк, матур яшик. Туганлык җипләребез өзелмәсен бер качанда. Бергә булганнан бирле алар бер дә калмыйлар концертларына. Бер концертларыннан да калдырмыйбыз, җырыйбыз. Кодагыем бик әйбәт, сүз юк. Һаман да шундый ихтирамлы, мәрхәмәтле, бөтен балаларына менә булышырга тырыша инде, Аллага шөкер. Балтачтан тикле хәзер килеп баса, иҗат кешесенең битенә аның төрле вакыты балаларга күбрәк карашырга. Фәүзия ханымга хәзер инде чынлап та йөк, җаваплылык тагы да артты, чөнки сез хәзер Азат белән Алсуның бердән-бер шундый терәге булып калдыгыз, шулай бит кызганычка каршы. Шуңа күрә сезгә без дә рәхмәт әйтәбез. Чөнки яшьләргә хәзер ярдәм бик күп кирәк. Ыгы-зыгы дөньясы, бетмәс-төкәнмәс мәшәкате, сезнең кебек әниләр исән-сау булсыннар да һәм инде сезгә озын хәерле гомерләр насыйп етсен Аллаһ Тәгалә. Шулай булсын. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, Азат Фазлыевның концерты, аның хит булып танылган җырлары белән бер рәттән яңа гына табадан төшкән бик матур көчле мәгънәле җырлары һәм төшергән клиплары белән үрелеп бара. Әлегесе мизгелләрдә узган гомер дигән шундый да тирән мәгънәле җыр башкара Азат Фазлыев. Рәхмәт сиңа.
dostlar, biz inде тапшырын devam итәбез. Азат Фазыевның концертында шулай ук инде бик хөрмәт иткән, бик популяр безнең Татарстан Республикасының атказан артисты Гөлназ Сафарова да. Бүген тамашачы булып утыра. Гөлназ, хәерле кичләр беренчедә. Хәерле кичләр, исәннәрмесез, саулармысыз? Менә тамашачы буларак Азатны бүген күзәтеп утырасыз бит инде. Ниндидер шундый нәтиҗәләр ясап үскәнме, үзгәргәнме? Менә нинди гомумән сезнең күңелегездә бүген хис-тойгылар уртаклашып китсәгез иде? Беренчедән мин шуны әйтәсем килә, мин бөтен концертларга да йөрмим, бөтен сольный концертларга мин бик сойлап алып кына йөрим. Шундый ихластан яраткан дус кешеләремнең концертларына барырга тырышам, ни өчен дигәндә, аларга көч бирер өчен, алар өчен җан атып утырам. Азатны мин бик күп еллар беләм, безне бик күп еллык дуслык бәйли бер-беребез белән. Әлбәттә, молодец ул. Афәрин диясе килә, чөнки тере тавышка, ничек итеп әзерләнгәнбез күрәбез. Шулай бит ул контент, чыктың да җырладың гына түгел, бөтен нәрсә менә бөтен бәйләнеп бара, һәм бөтен нәрсә шундый бер тулы дип әйтик форманы тәшкил итә. Ул биючеләрдә, ул видео контентта, ул әйткән сүзләрдә, ул ниндидер хәрәкәтләрдә. Гомумән команда молодец диясем килә. Тулы бер команда эшли, режиссерлар, сценаристлар, Азат үзе, Азатның гаиләсе, улы ничек бии, искиткеч. Мин аның һәр вакыт теге социаль челтәрләрдән карап барам, ләкин монда тереләй тагын бер тапкыр күрү, әле монда үзен тотып алып әйттем, син искиткеч бийсең балакай. Менә молодцы бер сүз белән әйткәндә. Рәхмәт сезгә матур фикерләрегез белән уртаклашканыгыз өчен, дуслар. Без дәвам итәбез. Дуслар, без инде Азат турында матур фикерләрне ишетүне, тыңлауны дәвам итәбез. Һәм инде Азатның шулай ук тәүге чакырылган кунагы, аның хезмәттәше безнең янәшәдә басып тора. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кич, Роза. Шын күңелдән бүген шушы зур бәйрәм белән барыгызны да котлыйм. Чөнки артистлар җыелган урында һәр вакыт бәйрәм. Айгөл, менә сез бит инде аның белән гаилә дуслары да Азат белән без инде беләбез. Социаль челтәрләрдән күзәтеп әйме. Шулай ук бер бизнеста мәш киләсез, төрле яклап бер-берегезне сынадыгыз, күзәтәсез. Кеше буларак Азат сезне нинди яклары белән сокландыра? Шын мәгънәсендә Азат бүген бик күп комплиментлар кабул итәрлек зур дәрәҗәдә шәхес дип әйтсәм дә ялгыш булмас. Ни өчен дигәндә, бар яктан да үрнәк кешеләр, алсы белән икесен әйтәм. Ни өчен дигәндә, чөнки біз аларны бизнеска кадәр дә, аннары гомумән теге укыган вакытта дип әйтик инде параллель, без үзебез музыкаль факультетка вокал дәресләре алырга барган вакытта һәр вакыт кисешә идек. Аларның ни дәрәҗәдә гади булуларын, ни дәрәҗәдә кешелекле, ачык күңелле булуларын без шул еллардан беләбез. Аларның тормыш юллары бүгенге көндә нинди зур дәрәҗәгә ирешүләре барысы да күз алдында. Шуңа күрә ул зур үсеш артында нинди көч ятканын без шулай ук беләбез. Шуңа күрә тырышкан кеше ул һәр вакыт ниндидер зур дәрәҗәгә лаек дип саныйм мин. Һәм бүгенге көндә шын мәгънәсендә Азатның зур хыялы тормышка аша һәм үземнең туганымның шатлыгын уртаклашкандай бүген шын күңелдән сөенеп утырам. Күзләргә яшьләр килә, җырлар хәтта тематик яктан яхшы итеп сайланган. Гаилә тормышы матур итеп күрсәтелеп бара. Шуңа күрә киләчәктә дә алсу белән Азатка бар тик уңышлар телим һәм шатлыклы вакыйгаларга гына бай гомерләр булсын, Алла берсә. Бәлки күпләр белмәй дә торгандыр, без Азат белән бер авылдан. Һәм Азатның әле мин бүгенге көндәге кебек түгел, яшь вакытта иң беренче сәхнәгә аяк баскан вакытларыннан ук беләм. Хәтта мин аның беренче костюмын да хәтерлим. Ул крәнстә алтын җепләр белән чигелгән иде. Азат шундый матур, моңлы итеп халык киләрен башкара иде ул. Мин аңа һәр интервью саен әйтәм: Азат, син шул җырларны да җырла әле зинһар. Син бит җырлый ала торган җырчы, җырлый белә торган җырчы дим. Азатның бүгенге көндәге менә бу уңышлары, үсешен әлбәттә инде мин күзәтеп барам. Якташым булганга гына түгел, кешелекле һәм улыны улы кешене кеше итә белә торган егет һәм җырчы гомумән ират була белгәнгә күрә. Чынлап та ул һәркемгә дә хөрмәтле һәм бүгенге көндә аның менә бу уңышларын карап барлаганнан соң афәрин дип кенә әйтәсе килә. Чөнки менә бүгенге концертында мин утырам, һәрбер ниндидер бер момент сайын
Ах, инем молодец дип әйтеп куям, беләсезме? И монда бүгенге тамашасын карап утырганда режиссер кулы бик сизелә. Профессионаллар барып профессионаллар белән эшли. Һәм бу очракта әйтер идем, профессионал режиссер һәм җырчының тәңгәл килүе менә бу концертның уңышы. Һәм киләчәктә дә зур уңышлар телим. Иҗат белән, әмма аның шундый матур гаиләсе бар һәм аның гаиләсендә дә иминлек булсын. Күңелдә тыныч булганда бар җиһанда матурлык була, шулай бит. Шулай. Бик дөрес, бик урынлы сүзләр. Рәхмәт сезгә. Айгөл Хәйруллина булды безнең белән дуслар. Марсин, мин инде сиздем, аңладым. Концерт башлану белән монда инде сезнең көчегез күп. Үзегез сөйләп китегез әле кашан инде хезмәттәшлек башланды. Азат үзе мөрәҗәгать иттеме һәм идеялар ничек туды бу концертны оештырыр өчен? Ну, Азатның нинди энергичный һәм нинди харизматичный кеше икәнлеген беләсез. Ул инде бер 3 ай элек минем яныма килеп, Марсель, мин сольный концерт хочу дип әйткәч, мин башта бераз гына икеләндем, чөнки бит инде без аларны дуэт буларак күрергә өйрәнгән. Аннары теге сөйләшә, аның фикерләрен тыңлый, чынлап та аның әзер булганын, аның җитлегеп килгәнен сольный концертка шуны аңладык та һәм җиңсезганып эшкә керештек. Сизгәнсездер, бу концертта без җыр сайын, 2 җыр сайын һәрвакыт гаилә турында сөйлибез, Алсу турында сөйлибез. Безнең концертыбызда бу Алсу дуэты таралмый, бары тик Азатның дәртле чыгуы дип әйтелде. Инде уң яклап утыра Алсу һәм Азат Фазыевларның кеше уллары дип әйтәсезкә, уртанчы балалары, кеше уллары Ильяс, миннән инде сул яклап утыра безнең Аяз. Егетләр, беләсезме, минем сезгә инде сорау бирәсем килә, менә бит инде Зифаймы барлыкка килде хәзер гаиләдә, аңа инде хәзер 2 яшь тулып узып китте. Нәрсә үзгәрде сезнең гаиләдә? Апай барлыкка килгәч, сиңел барлыкка килгәч. Кызык, Зифа шундай безнең өйдә бос. Бүтән кеше белән команда, күңеле аның белән уйнарга да. Менә хәзер аның көенә генә бип торасыз инде. Әйе. Без инде күзәттек. Аяз, Зифа сине аеруча нык ярата шикелләйме? Әйе. Әйте булмаганда мине ярата, миңа гына килә. Әйте булганда әйтегә генә килә. Синең өчен тормышта нәрсә үзгәрде апаең барлыкка килгәч? Тагы да бер апаең. Кыз балам. Бик күп үзгәрде инде, кичкенә принцесса. Бездә инде хәзер. Гел яратасы сиесе генә килеп торадыр инде. Үзенчә кызны яратасы инде. Энем уже бар инде кызны, кыз сеңлем беренче тапкыр. Дуслар, монда шундый кызы, шундый күңеле, шундый рәхәт. Азат Фазлыев. Әйтеп киткәнемчә, берсеннән-берсе көчле җырларын да әйтә. Һәм ишетәсезме? Молодец дип кычкыра бөтен зал. Әтиеңнең иҗатын күзәтергә, концертларын карарга, җырларын тыңларга яратасыңмы? Әйе, бик тә миңа шый әтинең җырлары һәм әнинең, абыйның танцлары һәм Зифаның характеры. Менә бит, субханалла. Ильяс, син үзең нәрсә белән шөгыльләнәсең? Мин шөгыльләнәм профессиональный театр студиясе Апуш. Без декабрьдә теге елда куйган идек спектакль безне өйрәткән йөрәк. Һәм мин булган идем разбойник белән. Тагын мин шөгыльләнәм школ моды белән. Куям, фотосессияларга йөрим һәм миннән сорыйлар, рекламалар. Мин шундый текә кеше белән утырам икән, дуслар. Фотосессияларга да йөрисез. Аның өчен түлиләрме соң сиңа? Миңа түләмиләр, миңа бирәләр, фотолар җибәрәләр һәм бүләк итәләр бернинди әйберләр. Например, футболкалар. Алсу, мин әле яңа гына залдан чыктым. Анда шундый кайнар, анда шундый үзе рәхәт, анда биимичә бөтенләй сөйләп булмый. Анда җырламыйча бөтенләй басып торып булмый. Син үзең дә бу мөхитне тойдың, әйме? Менә синең тормыш иптәшеңнең хыялы бүген тормышка ашты. Күпләр әйттеләр, бүген чынлап та Азатның бер хыялы тормышка ашты дип. Алсу әле чак кына иҗаттан
тукталып торды. Бу дөресме? Вакытлыча тукталымы бу Алсу? Юк, мин теге үземне туктады дип әйтә алмыйм. Бу юлы Азат үзенең концертын күрсәтте. Әйбәт. Аблай без иҗат итәбез. Бүген мин сәхнә артында тыл булып басып тордым. Чөнки сәхнәнең алды бар, менә кызып янып тора бит. Аның сәхнәнең артында нәкъ шундый ук. Анда бик күп вак-вак эшләр бар һәм шушы вак-вак эшләрдә мин инде ярдәм иттем. Синсез булмый Алсу. Әлбәттә шушы Азатның әлеге уңышларында, нәтиҗәсендә монда синең өлешең бик зур. Хатын-кыз буларак, аңа терәк буларак әйме. Азатны 15 елдан ничек күз алдына китерәсең Алсу? 15 елдан яшь булабыз гәдәсе. Ул вакытта безнең балалар өйләнгән була инде, 2 улыбыз өйләнгән була, Алла бирсә оныклар булыр ул вакытта. Ул вакытта инде без икенче төрлерәк статуста булырбыз дип уйлыйм. Үзебезнең өебездә рәхәтләнеп, шундай тынычлап, аны хәтта бүгенге кебек сикермәс инде 5 ел. Бәлки сикердә белмим. Бар иҗат юлы булачак. Шул хәтлек дәртле, динамикалы, шундый да биюләр үзенчәлекле, видеоклиплар белән, Азатның берсеннән-берсе кайнар чыгышлары һәм җырлары белән үрелеп бара концерт, дуслар. Монда инде тамашачыларның фикерләре белән бик килешәбез. Җырлыйбыз да, җырлыйбыз да, биебез дә. Иң мөһиме монда кайнар, шундый мощный энергия тантана итә. Нәкъ шушы энергия хәзер тамашачыларга бик кирәкле заман, шуңа күрә Азат, рәхмәт сиңа шундый булганың өчен. Тырышып, һәрбер җырыңны җиренә җиткереп, бүтән күңелең белән җырлый белгәнең өчен. Менә син үзең гомумән бу тормышта бөтен дөньяңны онытып кайда ял итәсең, нәрсә эшлисең, син нәрсә белән шөгыльләнәсең, яраткан шөгыльләрең, бизнес, җыр, моңнан башка, гаиләдән башка бармы синең? Мин менә бу иҗатта ял итәм. Без студияда җырлар эшләгәндә, аранжировка эшләгәндә, анда бәйрәм кебек. Бәйрәм кебек. Әгәр мин күңелем тыныч түгел икән, башка эшләр икән, мин җыр эшләтәм ул вакытта. Күңелнең шундый вакытларында ул хит җырлар чыга. Син вакытта чынлап та өстәмә күңелең аша уздырасын. Андай белә бик күп. Шул хәтлек зур теләк белән ишетеп китәсем килә, нәкъ сезнең фикерегезне тамашачы буларак Азатның шушындый сольный концертында нинди хисләр кичереп утырасыз бүген? Без беләсезме, Азат белән Алсу белән менә Казанда бергә үскән менә балалар кебек әйме. Без инде бер 15-20 еллап, мин ничә ел икәнен белмим, без дуслар да, без менә тормышның авырлыкларын да, акчасызлыкны да, бәбиләр бәлки чакта да менә шундый яшь гаиләләр белән була торган бөтен авырлыкларны бергә кичердек. Диңгезгә дә без беренче тапкыр бергә чыктык, менә шул хәтерлим. Нәрсә әйтәсем килә, мин иң беренче Казандагы концертларына да мин аларга сценарий язган идем, алып баручы булып. Без менә шулай ничектер бер-беребезгә ярдәм булып, без һәр бизнеста да бергә бит. Бер-беребезгә аглай белән тагылышып йөри торган кешеләр бит. Мин Азат турында нәрсә әйтәсем килә, Азат менә белән без моннан бер 15 еллап элек иң беренче банкетлар эшли башладык. Ул диджей буларак, мин алып барам, Алсу фотограф менә шулай күз алдына китерәсезме? Әйе, шулай эшли башладык. Аннан инде алар инде Алсу алып бара башлады, икесе эшли башладылар. Нәрсә әйтәсем килә, шул вакытта бер хәтерем иң беренче менә бу концерт вакытында искә төшереп утырам. Диңгездә, иң беренче тапкыр диңгезгә баргач, әйме, Египетта юл Алсу белән шул диңгездә ятабыз, әйме, судан шулай Азат Алсу әйтә. Минем иң зур теләгем Азатны чыгарасым килә. Әйе, Азатны чыгарасым килә. Мин үзем турында уйлыйм, Азат дип инде. Һәм менә шул вакыттан соң күпме вакыт узган, бер 13 ел вакыт узгандыр дип санап чыгардым мин, әйбит. Һәм Азатның шуннан да күптәнге хыялы иде менә шундый зур концерт кую, сольный концерт дип әйтик. Һәм Афарин менә бер сулышта бара, шундый динамика белән. Гомумән, алар шул кадәр тырыш кешеләр, менә шул кадәр тырыш кешеләр. Мин аптырыйм, менә Алсу бит ул үз вакытында фотограф булып китүе дә. Азат фотоаппарат алганда, Алсу мәктәптә укытучы булып эшли ул вакытта. Фотоаппарат тик ятмасын дип, курсларга йөреп, фотога төшерергә өйрәнеп, менә шулай фотога төшереп йөри башлады. Ул менә теге әтиеңне көтеп яту түгел, менә тырышлык. Һәм менә бүгенге көндә дә без бизнеста бергә эшлибез димме? Мин хәтта әйтәм, Алсу кадәр эшли алмыйм. Ул әйтеп эшләрче, менә ул шул хәтта менә ул генетически трудоголиклар алар икесе дә. Афарин.
Азат, синең репертуарың бик бай һәм алар шундый да җырларың синең һәрберсе халык күңеленә үтеп керә торган, мәгънәле, көчле. Әле син үзеңнең шул энергетик биюләрең белән ничек тулыландырасың. Ә беренче җырыңны син хәтерлисеңме гомумән сәхнәгә басып җырлаган, яраткан җырыңны? Кичкенә вакыттагымы? Кечкенә вакыттагы. Менә иң зур сәхнәгә җырлагым дигән җыр бүген экранда күрсәтелде. Анда кыска гына өзек. Әтнә сандугач 95 ел, миңа 7 яшь. Ул түбәтәйләрне бөтенесен әни махсус үзе текте. Анда мине җырлатасылар килмәгән, җырлый белмисең син дип. Әни юк, минем улымның тавышы бар дип. Әниләр бөтен теге бала өчен җанып торалар. Шунда чыгарган ие. Ул вакытта ничә җырладым мин хәле? Аллам жәлі түгел сиңа, геллем жәлі түгел сиңа. Аллам жәлі түгел сиңа, геллем жәлі түгел сиңа. Аллам түгел, геллем түгел, жаным жәлі түгел сиңа. Азат, менә сиңа шундый мөмкинчелек, менә камера, менә син 4 сәгатькә якын сольник концертыңны нон-стоп дип әйтәбез инде, әйме башкардың. Син Азатка нәрсә дип әйтер идең хәзер? Менә синең каршыңда Азат Фазлыев басып тора. Шушыны булдырган, шуны оештырган. Беренчедән мин мондай скоростной концерт куйган юк. Мин үзем генә беләм ничек киенеп чишенгәннәрне. Бөтенесенә Марсель уйнап. Шунат та мин теге канәгать та булып бетергә ярамый. Бар тамашачы белмәгән минус яклар да булды. Үземнең каушу ягыннан да булды. Мин нәрсә әйтәсем килә Азатка? Әйтсәм дә әйтмәсәм дә шул Азат инде ул. Ул артка чигенә торган кеше түгел. Урып, сугып, жыгып, бәреп, ишектән кертмәгән икән, тәрзәдән кергән может. Хыялың көчле булса, менә шундый кеше мин. Шуңа күрә мин үземә сәхнәдә әйттем. Бу минем башы. Мин әле бар тик башлыйм. 10 ел сәхнәдә булсам да, минем бу беренче адым, бу минем беренче сольный концерт. Һәм мин туктарга җыймын. Концерты мощный булды, көчле булды, шәп булды. Әле һаман тамашачылар аны җибәрми алып калдылар үзләренә. Өстәмә ничә җырлар җырлаттылар. Азат, чынлап та, бу синең әле беренче концертыңның эксклюзив чыгарылышы булды. Әле алда синең күп сольный концертларын көтсен, чөнки тамашачы сине ярата, тамашачы синең җырларыңны яттан белә. Уңышлар сиңа, яратабыз сине. Шушы мизгелләрдә Туган тел телеканалының сөрдик тапшырына Абдрахамалы барышсын, мин Роза Хәйруллина сезнең белән сау булашам. Исән мин булыгыз. Шундый көчле дәртле җырларны тыңлап, үзегезгә энергия алып яшәгез, дусларым.